Яңа еллар якынлашып килгәндә безнең гаиләдә ел сайын матур бәйрәм кабатлана. Газиз кешебез, яраткан хатыным, сөекле балам, кадерле әниебез, ягымлы әбекәебез, җылы күңелле сеңлебез Ягудина Әлфия Хансевер кызының матур туган көне килеп җитә. Бүген дә Аллага шөкер, бергәләп бу тантананы каршылыйбыз. Дип башлана безнең тапшыруга килгән яраткан тормыш иптәше Марат, әнисе Иркия, балалары Гүзәл, кияве Александр, Ринат, килене Алсу, Алиюшка, оныклары Захар һәм Дамир, абысы Раил, тормыш иптәше Алсу, апасы Нурия, племянницасы Раилә, племянниге Ринат, тормыш иптәше Илмира, племянницалары Лилия, тормыш иптәше Радик, Элина һәм Камила язган котлау сәламе. 1978 елның 24 декабрендә Зур Черкли авылында безнең газиз кешебез дөньяга аваз салган. Олыгайгач без бер-беребезне табып гомерлеккә дип вәгъдәләр бирешеп матур гаилә кырдык. Аллага шөкер, бүгенгесе көнгә кадәр матур яшәп киләбез. Шушы мәхәббәт эчендә 3 балабыз туды. Башлап кызыбыз Гүзәл тормышыбызны бизәде. Аннары нәсел дәвамчыбыз улыбыз Ринат туып шатландырды. Өченчегә Алиюшкабыз дөньяга аваз салгач, безне тулаем бәхетле кылды. Тормыш иптәшем тимер юлда эшләде. Өченчегә балага узгач, ул өйдә халып хуҗабикә булырга карар кылды. Һәм бар гомерен безгә бала аныкларына багышлап матур яшәп килә. Беренчедән шундый акыллы хатыным өчен әти-әнисенә олы рәхмәт әйтер идем. 25 ел буенда минем гомер матур әкияткә әйләнде. Барысы өчен сөеклем, рәхмәт сиңа. Кадерледән дә кадерлерәк булган яраткан әниебез, сөекле әбекәебез, хөрмәтле тормыш иптәшем. Без сине ихластан матур туган көнең белән котлыйсыбыз килә. Безнең өчен син гомеребезне яктыртып торган җылы кояш. Сусаган чакта ләйсән яңгырдай сагыш моңнарын бастыра алган изге тамчыбызда. Барысы өчен мең рәхмәтләребезне җиткерәсебез килә. Әниебезнең хәзер җитте бик матур гомер чагы. Күп булды ул бу тормышта кара төсе дә, агы. Барысында әти белән бергә җиңеп килдегез. Безгә тиешле тәрбия, җитәрлек наз бирдегез. Алдыгызда мең бурычлы без бит аны беләбез. Хәлдән килгән кадәр сезгә бар җылыны бирәбез. Котлы булсын якыныбыз, матур гомер бәйрәмең. Безнең бәхеткә дөньяга аваз салган көннәрең. Телибез бары исәнлек, калганы җитә инде. Гомерләр уза әкренләп, үтә дә китә инде. Кадерле Әлфия Хансеверовна, якыннарыгыз бүген җылы терәкләрдән башка матур җыр да юллыйсылары килә. Без каршы килмибез, бары тик матур җыр тыңларга чакырып калабыз. Yazda түгел, күздә түгел, кыш көне син тугансың. Аппак карлар кебек үзең шундый чибәр булгансың. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Син шибәрдә ясап куйган шикелле, яшь гомерләр үтеп бара, кайтарлы икелле. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Ямлы үтсен синең туган көннәрең, иминлектә, исәнлектә үтсен гомерләрең.
Қарлар ява, сенің туған күніңді, бақыт шатылып қызым ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңді, бақыт шатылып қызым ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңді, бақыт шатылып қызым ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңді, бақыт шатылып қызым ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңді, бақыт шатылып қызым ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңді, бақыт шатылып қызым ғұмыр берсін Құдай өзіңе.